Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Ил экспертлары үсеш юлларын билгели. Казанда Россия иҗтимагый палатасының сообщество форумын үзешен дәвам итә. Чисталык булдыруга игътибар Мамадыш районында чүп-чар калдыкларын җыю станциясе эшли башлады. Usta fermerlarga үрнәк Сарман аграр күллияте студентлары уку тәҗрибә кырында үзләре үстергән мул уңышны җыялар. Ил президентын җәмгыятьтә һәм хәзерге сәяси даирәләрдә моңа кадәр күрелмәгәнчә хуплыйлар. Бу хакта сообщество төбәк форумының пленар утырышында хәбәр иттеләр. Ул Казан Экспо мәйданчыгында онлайн трансляцияны исәпкә алып, гражданлык активистларын, бизнесменнарны, коммерциячел булмаган оешмалар һәм хакимият вәкилләрен җыйды. Мурат Ильясов 15 ел элек аварияга очраганнан соң мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен тренажерлар уйлап тапкан. Аннары президент грантлары акчасына башка тренажерларда эшләнде. Несмотря на разницу в национальности, в культуре, делать все, чтобы общая жизнь была интересной и комфортной. Әлеге һәм башка проектларны сообщество форумы мәйданчыгында күрсәттеләр. Такой диалог очень важен и при принятии решений правительствами и исполнительными органами власти на любом уровне. Такой диалог важен гражданскому сообществу. Форумның темасы Россия. Мәдәниятлар күптүрлелеге, гражданнар бердәмлеге. Мы видим, какое большое внимание вопросам развития гражданского общества уделяет наш национальный лидер Владимир Владимирович Путин. Насыщенная программа форума представит широкие возможности для демонстрации лучших российских практик и обмена мнениями. Онлайн аудиторияны исәпкә алып, төбәк форумы 2500 кешене Донецк һәм Луганск халык республикалары 20 чит ил экспертын җыйды. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия обороны министры урынбасары Тимур Иванов Казан хәрби госпиталендә булды. Объектның эксплуатацияләүгә әзерлеген бәяләделәр. Бина республика клиник хастаханәсе янында урнашкан 150 урынга исәпләнгән. Анда авария һәм һәлакәт булган очракта зыян күрүчеләргә ашыгыч ярдәм күрсәтеләчәк. Казанда Луганский халык республикасы делегациясын каршы алдылар. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кунакларны сәламләп, икътисади һәм гуманитар элемтәләрнең ныгуын билгеләп үтте. Донбасс халкына Татарстан 562 тонна гуманитар ярдәм җибәрде. Иң яхшы муниципаль хезмәткәрләр, шулай ук иң яхшы журналистлар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары Татарстан муниципаль берәмлекләре советының традицион конкурсы дипломнарына лаек булды. Җиңүчеләрне бүләкләү Татарстан парламентында узды. Быел конкурс комиссиясе 13 номинациясе буенча 149 заявка карады. Алар башкарма комитет һәм совет җитәкчеләре, хезмәткәрләре, районнар һәм җирлек башлыклары, муниципаль хакимият системасында эшләүчеләр, республика һәм район күләм мәгълүмат чараларының иң уңышлы проектларын аерым билгеләп үттеләр. Дипломга «Время местных советов» тапшырулар циклы өчен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе лаек булды. Ул ай сайын Россия 24 телеканалында эфирга чыга. Муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзәм Гобәйдуллин республиканың уңышлы үсешенә муниципалитетлар зур өлеш кертә дип ышана. Мондый конкурслар муниципаль хезмәтнең абруен күтәрергә тиеш. Елларда республикада кадрларды сайлап алуга зур әһәмият бирелә бит инде. Муниципаль берәмлекләрдә әйтергә кирәк, эшләүчеләрнең, аларның менә профессионал нигезе нык булырга тиеш. Чөнки ул кешеләр экономикада белергә тиеш, ул кешеләр промышленностьтагы бөтен менә бу нишкәләрне белергә тиеш, ул кешеләр кешенең психологиясын белергә тиешләр. Һәм берсүзсез бу өлкәдә профессионаллар эшләргә тиеш дип әйтәсе килә бит инде. Республикабызда бик күп безнең менә аларны әзерләү буенча эш башкарыла. Берсүзсез менә бүген җирлек үзидарәдә эшләүче кешеләр, алар безнең нык профессионаллар. Алар безләрне биргән вазифаны үз вакытында яхшы сыйфат белән, намус белән башкаралар һәм безнең халкыбызга хезмәт итәләр.
Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Җәмәгать транспортын ничек итеп пассажирларга уңайлырак, җайлырак итеп була? Казанда федераль экспертлар шәһәр буенча метро, автобус һәм трамвайда йөреп, берничә төр транспортның эшчәнлеген бәяләде. Маршрутларның берсендә хәбәрчебез дә булды. 55-нче автобус маршрутының абруе зур түгел. Беренче тапкыр юл транспорт хәрәкәтләре сводкаларында теркәлгән. Автобус йөртүчеләр арасында сугышулар да булган. Шәһәрләрдән дә шикаятьләр алынган. Транспорт эшен федераль экспертлар комиссиясе бәяләде. 10-й маршрут. Очень хороший, мне очень нравится, очень часто ходим. Мы из Хабаровского края по сравнению с нашим. Замечательный, чистенький. Экспертлар метрода мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә билгеләнгән уңайлыкларны тикшерде. Җир өсте транспорты буенча шелтәләр булды. Тукталышлар исемендәге вак шрифтлар, автобуслар маршрутлары схемасын күрсәтеп эшләмәүче QR-код әйтелде. Без транспорт эшен чиклар буенча тикшерәбез. Йомакларны ябык форматта шәһәр мэриясенә, транспорт министрлыгына тапшырабыз. Алар үз эшләрен төзәтеп, транспортны тагын да уңайлырак итәргә тиеш. Җәмәгать транспорты эшендә пассажирларның комиссияның шелтәләре күп түгел. Шәһәр маршрутларда пассажирлар йөртүдә үзгәрешләр таләп ителә. Экспертлар Көнчыгыш автовокзалында инвалидлар кассасы эшчәнлегендә кимчелекләр тапты. Бер касса коляскадагы инвалидлар өчен җиһазландырылырга тиеш. Биредә ул тиешенчә көйләнмәгән. Металларны ачыклап булмый. Димәк, пассажирлардагы төрле металл әйберләрне билгеләү мөмкинлеге юк. Вокзалга теләсә нәрсә белән кергә була. Саклангы җиһазлар куелмаган. Экспертлар транспорт эшчәнлеген яхшырту буенча бүген 25 августта илнең транспорт министрлыгы вәкилләре белән иҗтимагый палата форумында фикер алыша. Төбәкләргә ярдәм итү федераль программалары билгеләнә. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Балаларның җәйге каникулы тәмамланып килә. Балалар шәһәргә кайта. Дәүләт автоинспекциясе юлларда тикшерүләрне көчәйтте. Татарстанда игътибар балалар акциясе уза. Кызганыч статистика мәгълүматлары буенча нәкъ менә август һәм сентябрь айларында балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләре саны кискен арта. Елдан соң балаларның юлда йөрү кагыйдәләренә игътибары кими. Шулай итеп, узган ел 73 юл транспорт һәлакәте булган, 82 бала зыян күргән. Хәзер Юхиди инспекторлары юлларда рейдлар үткәрә. Балык булмаганнарның юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәүләренә аерым игътибар бирәләр. Белем бирү учреждениеләренә керү юлларының торышы да тикшерелә. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Чаллыда картинг буенча Бөтен Россия һәвәскәрләр турниры узды. Ул Техновызов техник лагерында үтте. Ярышта Россиянең төрле төбәкләреннән мәктәп укучылары катнашты. Татарстанга алар һөнәри юнәлеш бирүче сменага белем бирү дәресләрендә шөгыльләнү өчен килде. КамАЗ автогигантында да булдылар. Тулырак киләсе сюжетта. Машиналар әзерлек сызыгында, узышка әзерлекне узышчылар кул белән күрсәтә. Бу болитларның пилотлары Россия төбәкләреннән мәктәп укучылары. Старт алдыннан өлкән хезмәттәшләре Владимир Чагин котлады. От лица коллектива команды КамАЗ-Мастер хочу поприветствовать вас на нашем гостеприимном катодроме. КамАЗ-Мастер командасы исеменнән сезне әлеге мәйданчыкта сәламлыйм. Без сезнең кыска гына вакытта үзегезнең белемнәрне ныгытуыгызны, яхшы күнекмәләр алуыгызны телибез. Киләчәктә тормышта үз урыныгызны табуыгызга өметләнәбез. Тикә виражларны егетләр генә түгел, хәтта турнирда катнашучы кызлар да ясый. Алар барысы да Техновызов техник лагерында шөгыльләнә. Бу булачак инженерлар өчен белем бирү сменасы. Опыт, когда мы вовлекаем детей, которые любят и могли бы посвятить свою жизнь. Без үз тормышларын инженер белгечлекләренә багышлаган балаларны җәлеп итәбез. Алар инде хәзер үк бу белемнәрне практик мәсьәләләрне хәл итү өчен сынап карау мөмкинлегенә ия. Без башка төбәкләрдән килгән балаларга да автомобильне ничек җыярга кирәклеген аңлатабыз. Программада КамАЗ заводына экскурсия да бар. Һөнәри юнәлеш бирү сменасы быел Россия Мәгариф министрлыгы башлангычы белән уза. Анда бөтен илдән 85 укучы катнаша. Ләлә Зайнуллина, Фирүзә Насырова, Татарстан яңалыклары.
Я и есть Татарстан. Шмәкәрләрне әнә шулай дип аталган ярминкәдә катнашырга гариза бирергә чакыралар. Ярминкә 30 августта Республика һәм Казан шәһәре көнендә Кремль янында уза. Үз мәшгульләр үз товарларын тәкъдим итә ала. Алар бергәләп Россиянең иң озын сәүдә киштәләре рекордын яңартыр дип көтелә. 30 августка Казан базар форумында билгеләнгән, анда эшмәкәрләр түләүсез катнаша ала. Моның өчен msp.rf порталында гариза бирергә генә кирәк. Шығымнарны оптимальләштерү, логистиканы үзгәртү мөмкинлеге барлыкка килде. Мамадыш районында хәзер калдыкларны яңа алымнар белән эшкәртеп урнаштыралар. Биредә Чүп-Чар тияү станциясе ачылды. Ул ничек эшләячәк? Хәбәрчебез кызыксынды. Үйек Ерыкса авыл җирлеге белән янәшә урнашкан иске полигон берничә ел элек ябылган, аңа лицензияны озайтмаганнар. Төбәк операторларына Чүп-Чарны кая урнаштыру проблемасы килеп баса. Моннан иң якын полигон Алабуга районында урнашкан, аңа кадәр ара 50 чакрым чамасы. Ерак һәм кыйммәткә төшә, хәзер бу проблема хәл ителгән, Чүп-Чар тияү станциясе ачылган. Станциянең эш логикасы бик гади. Чүп-Чарны тирә-яклардан бер урынга китереп ташлыйлар, аралыйлар, Чаллы полигоныннан автопоезд белән килеп алалар. Киләчәктә биредә хәтта Чүп-Чарны берничә сортларга аеру да планлаштырыла. Территория 3000 квадрат метрга якын мәйданда урнашкан. Бу республиканың көнчыгыш төбәгендәге шундый беренче станция. Бүген безнең шәһәр һәм бөтен республика өчен тарихи вакыйга. Чөнки беренче шундый Чүп-Чар тияү станциясе ачыла. Һәм нәкъ менә безнең шәһәрдә алар әле алда күп булачак. Киләчәктә Татарстанда шундый чүп җыю станцияләре тагын төзелергә тиеш. Аларны төбәк операторы үзе төзи. Экспертлар бәяләвенчә, бу тарифларга бәяләр үсешен шактый киметә. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Шығарылышыбызны дәвам иттерәбез. Журналистларга Универсиада авылы корпусларының яңа уку елына әзерлеген күрсәттеләр. Шулай ук Казан федераль университетының башка тулай торакларында нинди ремонт эшләре башкарылачагы турында сөйләделәр. У меня вместо кисточки веточка, ну ничего. Федераль университет студентлары Универсиада авылы бүлмәләренең торышыннан канәгать. Чөнки корпусларда ремонт ясалган. Барысы да чисталыктан һәм яңартудан балкып тора. Студентлар иҗат һәм кампус паркларындагы дуслары белән дә аралаша. Төркмәнстаннан килгән Селби Атамурадованың да кәефе шәп. Мин тулай торак искергән, начар шартлар булыр дип көткән идем. Ярты ел элек беренче тапкыр күргәч, гаҗәпләндем дә, сокландым да. Миңа якты бүлмәләр, заманча җиһазлар бик ошый. Тулай торакларны тиешле дәрәҗәдә тоту студентларның да эше. Универсиада авылында яшәүнең билгеле шартлары да булдырылган. Бары шартлар да бар, бик уңайлы. Безнең үз аш-су әзерләү бүлмәсе, ванна, бар шартлар да яхшы. Һәр блокта кер юу бүлмәләре, аерым фатирлардагы кебек барлык кирәкле әйберләр, интернет, кергәндә электрон йозаклар һәм куркынычсызлык датчиклары. Искиткеч уңайлы шартлар. 4нче ел инде монда яшим. Аш-су бүлмәсендә күп санда шкафлар, суыткыч, барысы да бар. Кухня хорошая, просто я раньше. Сез беләсезме, Кытай тулай торагында кухня юк, ә биредә барлык уңайлыкларда булган кухня бар. Бу минем өчен бик яхшы. Универсиада авылында барлыгы 9000 студент яши, тулайым алганда университетның студентлар шәһәрчегендә алар 14000. Кытай, Иран, Төркмәнстан, Үзбәкстан һәм Казакстан вәкилләре яши. Ел дәвамында студентлар мөрәҗәгатьләре буенча студентлар советлары, студентлар шәһәрчеге җитәкчелеге белән берлектә эшләү планлаштырылды. Җәй дәвамында планлы ремонт эшләре дә, агымдагы эшләр дә башкарылды. Барыннан да элек коридорлар, аш-су бүлмәләре, башка гомуми кулланыштагы урыннар яңартыла. Бигрәк тә иске биналарда. У нас идут ремонтные работы на улице Бутлерова, дом 6. Пушкин, Бутлеров урамнарындагы 8нче һәм 9нче номерлы тулай торакларда ремонт эшләре бара. Кадер Кутай урамы 2нче йорт адресы буенча урнашкан тулай торакта эшләр тәмамланып килә. Губкин урамы 11 адресы буенча урнашкан 10нче тулай торакта зур ремонт эшләре бара. Университетның 3 дистәдән артык тулай торагын яңартуга 75 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Республиканың күпчелек районнарында сабан культуралары уңышын урып җыялар. Сарман районында уракта җирле аграр көллият студентлары да катнаша. Яңа уку елы башланганчы ук алар җитештерү практикасын узалар. Кырларда механикалаштыру нигезләрен өйрәнәләр. Яшь комбайнчылар белән хәбәрчебез дә аралашып кайтты.
700 гектардагы уку тәҗрибә кырында жанлылык. Биредә һәр студентка техник-механик курсын яхшы итеп үзләштерү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Студентлар төрле авыл хуҗалыгы машиналарын, комбайнны иярли, кырда практик күнекмәләр ала. Хәзерге вакытта без менә язгы бодай уңышын алабыз. Уңышын алган вакытта без инде һәр елдагыча инде үзебезнең студентларны вождение итәргә чакырабыз, практически час. Һәрбер студентка каралган 6 сәгать график буенча без аларны чакырабыз. Хотя алар каникулда булса да. Ни өчен каникул вакытында чакырабыз? Беренчедән инде бу экономия ГСМга, икенчедән инде кышкы чорда хранение куелган комбайнны алып торганчы, алар һәр вакытта бик теләп килеп үтәләр вождениеларын. Айнур Гафуров белән Данил Галимов әзер комбайнчылар инде. Күллиятны тәмамлап, диплом аласылар гына калган. Аларны район хуҗалыкларында даими эшкә көтәләр. Өйрәтәләр ничек аңлаган инде тавыш буенча нәрсәгә ватылды, кая ватылды, җиремәлү или окончательно ватылып чыкты. Шуны өйрәтәләр. Шул инде карап комбайн артыннан җирәгә ничек дресс итеп барага калмасын басуда дип берничә сызыкта бүтән мотор итеп алынган булсын дип. Механизаторларга комбайннарның төрләрен генә белеп калмыйча, йөк машиналарында йөрергә, тракторларда басуларны сәрергә дә өйрәнергә кирәк. Практика безнең бара әйбәт. Менә бүгенге көннәрдә җир эшкәртәбез. Комбайннар суктыра. Мин 150 та йөрим. Иртән килгәч башта паркка барабыз, паркта кул куябыз по технике безопасности. Шуннан соң тракторларны карыйбыз, бер барлап бетерәбез дә, аннан соң гына чыгып китәбез. Быелгы мул уңышка яшь комбайнчыларда остазлар да сөенә. Басуга чыкканчы нинди механизмнарны тикшерергә, нинди тизлек белән узарга кирәклеген алдан ук билгелиләр. Безнең укучылар инде үзебезнең басуларда һәр вакыт язгы чәчүдән алып игеннәрне җыеп алуга хәтле барлык операцияларда катнашалар. Алар язгы чәчүдә дәгән чәчү вакытында дым каплау, аны катуклау да җир эшкәртүдә катнашалар. Игеннәрне тәрбияләүдә ашлама улар көтүдә катнашалар. Киләчәктә алар үзләрен авыл хуҗалыгы өлкәсендә табарлар дип уйлыйбыз инде. Бу басуда студентлар һәр гектардан 40 центнердан артык ашлык үстергән. Тәҗрибәле игенчеләр көнләшерлек күрсәткеч. Сарман студентлары да яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, аны республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты белән бергә уздыра. Җиңүчеләрнең исемнәре октябрь аенда игълан ителә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Альберт Сафиуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы. Быел авыл хуҗалыгы өчен уңай килгән шартларда республикада терлекчелек продуктларын җитештерү нинди дәрәҗәдә сакланды? Кайсы районнарда алга китеш күзәтелә? Малларга кышкы азык запасы әзерләү, терлекчелек каралтыларын цикләндерү, җиһазлау ничек алып барыла? Татарстан радиосының иртәнге эфиры терлекчелектәге актуаль мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов авылда бизнесны башлап җибәрү һәм уңышлы дәвам итү буенча радио тыңлаучыларына борчыган сорауларга аңлатмалар бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилевич. Хәерле иртәләр. Терлекчелек продуктлары җитештерүдә җәйге чор ничек узып бара? Бүгенге секендә терлекчелектә әйбәт продукция алучылар инде ул. Безнең җәйлектә һәр вакытта да әйтәләр, җәйлек вакытында сөте дә бар, ите дә бар дигән шикелле. Хәзер җәйлек белән кышның аермасы юк бит инде, аның язлыкның, кызлыкның да аермасы юк. Современный комплексларда безнең теге монокорм дип әйтәбез инде без. Бүгенгә круглогодичный одинаковый корм. Шул бер төрле азык-төлек ашату бу мөмкинчелек бирә безнең кыш көнендә, җәй көнендә, яз көнендә, кыш көнендә бер төрле продуктивность белән алу сөтләрне. Шуңа күрә без теге чыры белән әйтмибез инде, җәендә, кышында бер тигез, бөтен җирдә уңышын тигез алырга тырышалар безнең предприятиелар. Бүгенге секендә аерым районнарда менә безнең бүгенгендә бик интенсив эшли торган районнарыбыз Кукмара районнары, Әтнә районнары, Балтач, Саба районнарында, Актаныш районнарында, Мамадыш районнарында бик интенсив зур комплекслар эшли. Монда теге современный яхшы комплексларда сөтне дә җитештерәләр, итне дә җитештерәләр. Буларның себестоимость производства дип әйтәбез бит инде без бүгенгендә җитештергән производственның бәясе дә әйбәт була, и ул сатылган вакытта да яхшы бәядән халкыбызга да яхшы бәядән сатыла бүгенгендә. Әйбәт бәядән, халкыбызга әйбәт бәядән инде.
Кышка җитәрлек мал азыгы, фураж әзерләү мөмкинлеге бармы? Быелгысы ел безнең азык-төлек белән былтыргы белән чагыштырганда күпкә әйбәтрәк инде да. Былтыргы безнең зур, үзебезгә зур тәҗрибә булды, зур дәрес булды дип әйтәбез инде без үзебезгә. Бүгенгесе елны без күп еллык үләннәрдән генә кармас местлардан гына бенкидә 3 миллион 200 тонна азык берәмлеге җитештереп алдык үзебезгә. Менә моноголитка дип әйтәбез инде, однолетний травалардан печән җитештергәндә 670 мең тонна печән җитештерелде бенкидә республикада. Бу безнең үзебезнең республикабызны бер ел ярымлык ашатырга мөмкинчелек бар. Әле басуларыбызда кукурузның уңышлары бик зур, машиналардан да бик дип әйтәбез инде без аны карап киткәндә үзебездә кукурузның да уңышлары 200-250 дән центнер гектарыннан артыграк дип инде. Шуңа күрә әле буларның киләчәктә дә җыеп алып, үзебезнең базларга туплап салсак, Алла бирсә, Алла теләсә, кышларыбызны да киләсе елларга да зур запас белән чыгарга мөмкинчелегебез бар. Фураж запаслары бегенгесе кәндә менә уборкаларыбыз бара, уңышларыбыз бер зур, республика үз күләмендә 38 центнер гектарыннан дип әйтәбез без бегенгендә зур уңышлар белән бегенгендә республика эшләп килә. Әле аласы уңышларыбыз да бик күп. Шуңа күрә погодаларыбызны Аллаһ Тәгалә биреп торсын, бегенгендә уңышларыбызны 40 килеш әйбәт рәвештә үзебезнең амбарларга салып куйсак, киләчәктә зур уңышлар белән эшләргә мөмкинчелеге зур. Терлекчелек коралтыларын кышка әзерләү һәм җиһазландыруны кайчан тәмамлау бурычы куелды? Круглогодичный комплексларда без инде периодически эшләп киләләр аның. Менә бер өлеше сыерларның чыгып тора, икенче өлешен чистартып, аларны дезинфекция ясап кертеп торалар инде. Бу круговорот дип без әйтәбез инде без аны комплекс вакытында алар бер-берсендә шундый эшли, круговорот белән эшлиләр. Җәйләүгә чыгып киткән комплексларда алар бенкендә җәйләүдә, шуңа күрә ул комплексларны механический очистка ясап, дезинфекция эшләп, без урыннарына дөрес иттереп эшләп кайтарырга кирәк инде. Менә кыры вакытта кайтып калсалар, сентябрь айларының 15-ләре, 20-ләре дип план куябыз инде без аларга. Менә шушы вакытта кырып кайтсалар, кайтып калсалар, сазлык көләкмәсәләр, хайваныбыз да исән-сау булачак, алардан алган бузауларыбыз да исән-сау булачак. Шуңа күрә фермаларыбызны әзерләп бетеп, без уже тупланырга әзер булырга тиеш инде шушы вакытка. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.